Хәерле якшәмбе кичләре дуслар. Иртәгә дүшәмбе, эшкә барасы дип уфтанып утырасыңмы? Кирәкми. Атнаны яхшы кәеф, матур фикерләр, яңа идеялар белән тулыландырырга ашык. Әлбәттә, без сезгә ярдәмгә килербез. ТМТV каналында һәр чак күңелле. Биредә генә иң кайнар яңалыклар, клиплар һәм уен көлке. Әлеге матур нотада тапшыруыбызны башлап җибәрик. Киттек. Айгөл Бариева күптәнге хыялын тормышка ашырып китап чыгарган. Инстаграмдагы битенә җырчы китапның тышлыгын төшереп, фото керткән һәм язып куйган. Аллага шөкер, иң зур хыялларымның берсе тормышка ашты. Әти-әниемә багышланган тапшырылган хатлар дип исемләнгән китабым дөнья күрде. Тапшырылган хатлар китабында Айгөлнең әтисе Шамил Бариевның Питердан, Айгөлнең әнисе Гөлфия Бариевага язган хатлары һәм аларның фотосурәтләре бастырылган. Айгөл Бариева белдерүенчә, китапның презентациясе яңа елдан соң булачак. Айгөл Бариеваның китапны нәшер итүнең төп максаты яшьләргә чын, саф мәхәббәтнең нинди булуын күрсәтү һәм әти-әнисенең мәхәббәт тарихын мәңгеләштерү. Тормыш дибез, язмыштан зарланабыз, уңышларны саный, ялгыштан акланабыз. Уза гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Уза гомерләр, айлар, еллар, мизгелләр, яши аңлыйбыз шул без мәңгелек түгелләр. Җырчылар өчен үз фотолары урнаштырылган фейк страницалар барлыкка килү гадәти күренеш. Төрле концертлардагы чыгышларны, йолдызларның шәхси битеннән алынган фотоларны ВКонтактедагы башка битләрдә дә күрергә була. Эльмира Нәгыймова белән Руслан Кираметдиновның фейк страничкасы YouTube каналында барлыкка килгән. Дуслар, туганнар яза башлагач кына эшнең нидә икәнен аңладык, ди Эльмира. Җырчылар белдерүенчә, әлеге видеолар 300-дән артык просмотрлар җыеп өлгергән. Гаилә озак уйлап тормаган. Әлеге фейкка үч итеп алар үзләренең каналын булдырган. Каналыбызда блоглар түгел, ә үзебезнең тормыштан кыска гына өзекләрне урнаштырачакбыз. Беренче видео итеп үзебезнең туй көнен керттек, ди Эльмира. Дуслар, җырчыларны бик каты яратсагыз да, аларның исемен кулланып фейк битләр ачарга кирәкми. Азгагына югалсам да юксына йөрәк, азгагына югалсам да юксына йөрәк. Үзеңдә тоясың җаным, син миңа кирәк, мин сиңа кирәк. Үзеңдә тоясың җаным, син миңа кирәк, мин сиңа кирәк. Икенче атнага татар эстрадасын гөрләтүче, халкыбыз өчен зур бәйрәм Татар җыры фестивале узачак. 17 декабрьдә 17 сәгатьтә 17 номинациядә кем алтын барсынын яулар. Оештыручылар тамашачылар өчен нинди сюрпризлар әзерләгән? Концерт программасы нинди тематикага корылган? Шоу-без тапшыру татар җыры серләрен фестивальгә багышланган пресс-конференцияда бераз булса да ачырга тырышты. Карыйбыз. Җиденче декабрь көнне 17-нче халыкара эстрада фестиваленә багышланган конференция узды. Быел узачак татар җыры нинди темага багышлана? Татар җыры һәм фонограмма булар бәйле әйберме? Һәм татар җырына тиңдәш фестивальләр бармы? Әлеге чарада ачыкланды. Пресс-конференция башында ук Барс Медиа Татар медиа группасы президенты Камил Гәрәев фестивальнең барлыкка килү тарихын искә төшереп китте. Мы начинали этот фестиваль совершенно по-другому. И сколько даже, чтобы это получился фестиваль, чтобы он был бы как-то таким эстрадным явлением. Наши думы были, если вы помните, 90-е годы, будем говорить, очень большое внимание начал привлекать татарский язык, наш родной язык нашего народа. И нас очень это обрадовало, что татарский язык. И мы решили именно в основном для развития нашего языка, развития нашей культуры организовать фестиваль. И в этой связи, конечно, мои мысли возникли, что можно было бы сделать именно для народа, для сохранения культуры. Я понимаю, что это как раз то, что останется. Ну, я не поэт.
и не художник, к сожалению, и не композитор. Но именно песня, я считаю, душа народа. Именно те люди, которые пропагандируют, этим занимаются, делают народ народом, сохраняют язык. Вот с такими мыслями мы организовали фестиваль. Фестивальның темасы турында татар жырының баш режиссеры Ирина Алешина сөйләде. Мы постараемся погрузить наших зрителей в волшебство. Они станут гостями Зазеркалья. Они в прямом смысле этого слова будут путешествовать по космическим просторам вместе с нашими исполнителями. И, конечно же, мы не пройдем мимо номеров на тему нашу национальную, на тему татарской национальной культуры. Это не останется совершенно без внимания. Номинантларның тышкы кыяфәтләре, образлары турында татар жыры фестиваленең стилисты, дизайнеры Алина Бадретдинова бүлеште. Каждый костюм помогает артисту вжиться в образ, поэтому все пожелания и режиссера, главное пожелание это артиста, чтобы было комфортно, удобно, чтобы костюм не отвлекал артиста от песни, от исполнения, но при этом при помощи костюма мы раскрываем и номер, и песню. Шулай ук сүз татар эстрадасының легендар артисты, татар жыры фестиваленең рекордсмены Хания Фәрхигә бирелде. Үзенең урланган беренче алтын барс брошы турында җырчы бүлешмичә кала алмады. Хәтерегездә булса, иң беренче фестивальдә катнашучылар мин генә ахыр утырам. Аны низлетәсең инде? Шулай дуслар, мин аның белән торурланам, тагындырга шундай Камил Мамедович, ул брошка кебек. Иде дип әйтәм мин кызган шакасы дуслар, беләсезме ни өчен? Шундай матур, бриллиант күзле алтын барс, мин аны концерт костюмыма тагып йөрдем. Һәм кызганычка каршы көннәрдән бер көнне менә шундай зур бер район үзәгендә, мин әйтмим инде, күңелсез хәл ул. Алтын барысыны урладылар, менә аның кыйммәтен шуннан да белергә мөмкин. Быелгы татар жыры сәхнәсендә Хания Фәрхигә урланган брошы кайтарылырмы юкмы, төгәл әйтелмәде, ләкин җырчының өмете барлыкка килде. Хания ханым, bu сорауны безгә калдырсагыз, әйбәт булыр иде. Сиздегезме дуслар, хатын кызның хәйләкәрлеген? Пресс-конференцияда фестивальнең бюджеты да ачыкланды. Ул үзгәрешсез калган 12 миллион сум. Ә билетларның бәясенә килгәндә шулай ук 4 меңнән алып 8 мең ярымга кадәр. Билетларның кыйммәт булу сәбәбен Татар радиосы радиостанцияләр шелтәре директоры Дина Гәрәева аңлатып узды. За 3 года поменялось многое в экономике, как мы знаем, да, и курс, и инфляция, и увеличение цен на продуктов. Но мы, так скажем, любя зрителя и зная наши задачи, основные цели, что мы делаем все для сохранения и популяризации нашего родного языка, мы, естественно, ставим перед собой такую задачу, как уже отметил Камиль Иванович. Кто не может и прийти на этот фестиваль по разным причинам, мы транслируем это в онлайн-режиме. И на данный момент времени, к сожалению, в Казани нет площадки, которая бы устраивала нас и устраивала бы зрителей для того, чтобы уместить большее количество народа, да, и тем самым можно было бы, возможно, уменьшить цену на билеты. Но работаем в хорошем нашем городе, и мы очень надеемся, что в ближайшее время такая площадка появится. Спасибо. Татар жырында фонограмма буламы юкмы сорауына Барс Медиа Татар медиа группасы президенты Камил Гәрәев җавап кайтарды. Әлбәттә, татар жырында фонограмма булмый, һәрбер чүгис тавышы белән җырлый. Шуның өчен безнең фестиваль планы белән аерылып тора башка фестивальләрдән. Без үзебезнең мөнәсәбәтне карашны әйтик фонограммага. Билгеле булдыра торган артистлар, үзен-үзе хөрмәт итә торган артистлар фонограммадан җырламый. Шулай ук бу хакта популяр артист Фирдус Темаев үз фикерен белдерде. Аллаһка шөкер, Петровская җырлыгын сактады. Фонограмма җырлаган жүр. Фонограмма җырлаган бар. Әгәр бин тор шекләсен. Фонограмма белән дә сезне җырлыган яши. Бәлки моширай бар.
Сирләрсен бер кашта фонограммалар. Конкурентларга килгәндә, гадәттәгечә татар җырын башка фестивальләр белән чагыштырусыз булмады. Күптән түгел оештырылган үзгәреш җиле татар җырына тиңдәш булу-булмавы турында да сөйләштеләр. Үзгәреш җыры фестивале чынлыкта бик күтәрде история турында сүзләрне, история турында сорауларны күтәрде. Мин уйлыйм бигәдә. Чөнки һәр вакыт синең эшләгән эшләр турында сүз чыкса, аның турында начар булмайды кәгенә. Тәнкыйтьләр дә булсын, мактаулар да булсын, чагыштырулар да булсын. Аннан соң инде безгә килгәндә яңа фестивальләр була икән, без аңа һәрвакыт шатлана. Чөнки бugün көндә конкуренциядан да әйбәтрәк әйбер, яхшырту өчен, үзгәртү өчен, алга бару өчен дип саныйм. Берничә ай элек интернетта президентның эстрадага карата мөнәсәбәте белән видео эзек барлыкка килде. Әлеге видеороликның монтажында татар җырының берничә лауреатлары рәтендә Гүзәл Уразованың да чыгышы бар иде. Пресс-конференцияда Гүзәл һәм аның тормыш иптәше Илдар видео язмага карата мөнәсәбәтләрен белдерделәр. Бу оештыручылар вирусный ролик эшләүчеләре килгән. Азат Идель реалий var, boshqaruvchisi bu rol ishlashisi. Ham u kishi o'zini tanitmadi, kim buni ishlagan. Albatta kesib qo'yganlar hamda aniq ishtaligi to'g'ri kelmay, Rustam Ro'g'lichning aytgan so'zlari to'g'ri kelmay. Aytib go'zal to'rnasiylar, kiyimi ochar, go'zal yaxshi kiyimi, go'zal biyimlilar, go'zal izdirib. Sonra viruslu rolik bu endişinden de viruslu efektin alıp çıktı. Facebook'ta bir sutka içinde de 13.000 tapır qaralgan, hamda kommentarlar bir көп болды. Мен бана башта бик ашыналган идем. Икенче яктан андан соң мин ага позитив бара башладым. Нече дегенде ничек кенә булса да барыбер яраткан тамашачы ярата инде, яратмый шуңа күрә безгә берничек тә начар йогынтысы булмаган дип әйтәсезләр. Endi shundan da bilmasam, albatta xalq aytadi, ammo lekin ikkinchi yoqdan men jirchi, bir vaqtda o'shalar ham deyu, u bek og'ir beriladi do'stlar, ana konsertdan kelgan kishi ko'ra oladi. Shunga ko'ra ani men bek yaxshi tirisham boshqaroq ishlarga ham shunga ko'ra Allohga shukr biz ishlab kelamiz. Kimga o'xshamay ekan, endi bizning zallarımızda yok o kişiler ama lakin Allah'a şükür zallarımız dolu, bir dolu şu an kadar bu elimden geçirdim. ТНТВ телеканалының баш мөхәррире Лилия Кадырова гадәттәгечә тамашачыларны татар җыры фестиваленнән туры трансляция белән шатландырачакбыз дип белдерде. Быел фестиваль гадәттәгечә югары дәрәҗәдә узып имкан итеп калабыз һәм 17 декабрь көне пирамидага алган тамашачылар бу кичтә телевизорларны кабызып, ТНТВ телеканалын кушып, әлеге фестивальне һәр яклап бөтен матурлык күрә алачак. Быелгы фестиваль безнең өчен икенчесе булачак. Biz festivalni onlayn translyatsiyasida big qiziqsinu bilan kutgan tomoshabinlar bilamiz. Bizni turar ikki respublikalar orqali, u albatta Tatariston va Boshqirdiston. Shunday bizni Moskvada orqali ham tatar diasporasi bilan da biz o'tishga tirishamiz. Ham Amerikada tayinli olganda San-Fransisko shaharida shunday haligi festivalni zo'r qiziqsinu bilan kutadilar. 17-нче татар җыры фестивале 17 декабрьдә 17 сәгатьтә Казанның Пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә узачак. Рәхим итегез. Дуслар, тиздән яңа елда килеп җитә. Татар эстрадасы җырчылары сезнең өчен менә дигән яңа ел концерты әзерләде. 22-23 декабрьдә филармониядә кышкы солянка дип исемләнгән тамаша узачак. Биредә Кыш бабай белән Кар кызы, алардан бүләкләр, күңелле уеннар булачак. Уникс концертлар залында 24 декабрь көнне яңа ел солянкасы концерты оештырылачак. Биредә шулай ук Кыш бабай, аның дусларыннан бүләкләр һәм күңелле концерт программасы. Килегез, күрегез, рәхәтләнеп күңел ачыгыз. Тапшырубыз кысаларында сезне яңа клип белән таныштырырга ашыгам. Татар эстрадасының тагын бер иҗади җимешен карап китик. Игътибар экраннарга.
бик матур хатын кызның бәби көткән мәлләре әниләрдә бәбиләрдә гүя дөнья ямнәре бәби көтәбез әле без бәхет көтәбез әле мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле бәби көтәбез әле без бәхет көтәбез әле кызыбызны улыбызны бәхетле итәрбез әле әле манда ничек җитешәдиләр яратканга өлгерәләр бәби көткән әниләр бәби көтәбез әле без бәхет көтәбез әле кызыбызны улыбызны бәхетле итәрбез әле күңелләр тулы сөенеш йөрәк тулы ярату хатын кызны көчле итә бала өчен җан ату бәби көтәбез әле без бәхет көтәбез әле мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле бәби көтәбез әле без бәхет көтәбез әле кызыбызны улыбызны бәхетле итәрбез әле Бала тавышлар белән шатлык тулсын өйләргә насыйп булсын һәммәбезгә бишек җырын көйләргә бәби көтәбез әле без бәхет көтәбез әле мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле бәби көтәбез әле без бәхет көтәбез әле кызыбызны улыбызны бәхетле итәрбез әле уңган тырыш ширләребез яхшы әти булырлар улым кызым өчен рәхмәт диеп кенә торырлар яшигәле балаларның рәхәтен күреп кенә улыбызны кызыбызны кочаклап үбеп кенә яшигәле яратышып елмаеп көлеп кенә әти-әни булуларының кадерен белеп кенә яшигәле яратышып елмаеп көлеп кенә әти-әни булуларының кадерен белеп кенә әти-әни булуларының кадерен белеп кенә кадерен белеп кенә кадерен белеп кенә Шоу-без тапшыру сезнең өчен кызыклы кешеләрне барлап кына тора. Бүгенге чыгарылышта искәрмә түгел. Сәлам достар, Казанда бик матур күзәтү буҗрасы ачылды. Ул бик матур утлар белән яна һәм инде казанлылар анда булганнардыр дип уйлыйм. Һәм беренчеләрдән булып без популяр артист Булас Жиганчин белән монда булырга булдык, карарга булдык. Ничегрәк икән утырып Казанның матур утларын күзәтергә икәү барабыз. Ничек хәлләр? Сәлам. Сәлам Давир, сәлам телевизор караучылар. Барса Аллага шөкер, әйбәт. Менә сиңа карап торам да, урамда салкын, син шундый җиңелчә киенгән. Менә ничек җиңелчә киендең, кара. Син погоданы хаватырышын белмичә киенгәнсең охшаймы? Әйе, иртән җылырак. Булат, беләсеңме, бу түгәрәк буҗраларда һәрбер кабинкада төрле илләрнең исемнәре язылган. Мәсәлән, флаглары күрсәтелгән. Монысы инде безнең үзе бара Дубай. Монда инде безнең нинди ил икән карыйк әле. Прага монда. Монысы Прага булыр әтәсе. Әмма монысы кара әле укымыйча гына әйтәле. Монысы безнең. Бу безнең әдрестән Китай. Без Россияны көтәбезме? Россия булачакмы? Россия ерактамы әле?
Россияга гына киткән, шуның өчен без әйдә Кытайга утырабыз. Болгар бар икән. Кайда Амстердам? Чөнки яңа җырларым минем Нур Амстердам исемле егет язды сүзләрен. Бу егеткә багышлап без монда утырабыз дисезме? Ну, карале, монда Болгар бар бит әле, Болгар. Әйдә Булгарга. Әйдә Болгарга, Спас районы Болгар шәһәре исемендәге кабинканы көтәбез. О, Булат, инде без синең белән Болгар исемле кабинага утырдык. Мондый әле ябык кыш көнендә эшли торган бер җырлар Казанда беренче генә. Син мондый җирләрдә гомумән булганың бармы, булырга яратасыңмы? менә мин теге төрле каруселләр була бит. Мин анда утыра алмыйм. Чөнки мине нитә? Болгата, иә. Менә колесо обозрения ул татарча ничек була? Күзәтү бөҗрасы. Күзәтү бөҗрасында мин бик яратам. Чөнки булгандырмы. Инде ял итү турында әле алдагы минутларда сөйләшәбез. Хәзер менә хәлләрең ничек, нәрсәләр белән шөгыльләнәсең, нинди яңалыклар бар? Хәлләрең ничек? Хәлләр Аллага шөкер. Үзеңнең ничек? Үземнеке дә Аллага шөкер, менә синең белән күрешкәч тагын да күңелләр күтәрелеп китте. Сөйләп җибәр инде, кайларда нәрсәләр белән шөгыльләнеп янып йөрисең? Әйе, менә яңа җырым һәм клипым чыкты. Ялама җаным исемле җыр. Һәм инде шуңа клип төшердек без Төркиядә. Менә мин быел гына өйләндем. Шуңа күрә минем тормыш иптәшем фотограф. Һәм икебез инде барып операторлар белән алып бергәләп клип төштек. Ул да төшерде, мин дә аны төшердем, операторлар да төшерде. Шундый бик шаян гына клип чыкты. Төшләреңме, өннәреңме, кайсы дөньяң өчен хәзер әкияткә, мөгъҗизага ышанырга син әзер. Елама, җаным елама, елмаеп каралып бәгърем дөньяга. Син булсаң әгәр янымда, йөрәк сөюдән төрелеп яна. Сер булмаса әйт әле, тормыш иптәшеңнең исеме ничек? Альфира. Әлфия нинди яклардан? Әлфира. Әлфира нинди яклардан? Нурлаттан түгелме? Нурлаттан. Башка клипларда аны көтәргә булачакмы? Яисә син бер клипта инде бар, алмаштырмам сине беркемгә. Клибында да ул төшкән, без әле ул вакытта өйләнешмәгән идек. Менә ничек очрашып кына йөридек. Ялгышмасам, үзең инде Азнакай районыннан, Азнакайдан тормыш иптәшең инде синең Нурлат районыннан ничегрәк таныштыгыз, кая таныштыгыз? Ни өчен син аны сайларга булдың? Бик акыллы, бик мөлаим кыз. Мин аның белән күп еллар инде социаль челтәр аша сөйләшеп йөргәнбез икән. Ничектер, менә анасын инде 3 елдан соң без очраштык аның белән. Беренче мәртәбә һәм инде бер-беребезгә ошадык та, йөри башладык һәм тагын 3 елдан соң инде өйләнештек. Ничек, ни өчен шул 3 ел? Ул бит инде шулай ук озак срок дип әйтәсем килә. Сез бер-берегезгә җай табып, үзегезне бер-берегезгә. Ничек, нигә 3 елмы? 3 ел очрашып кына йөрдегез. Кемнәрдер инде 1 ел эчендә үз гаилә кырып җибәрә, үзенеке икәнен аңлагач. Ну, ана инде укуын бетергә тиешле башта. На шулай укуын битерсен дип ниттек инде. Димәк, ул синдән яшьрәк, ничә яшькә яшьрәк? Секрет. Бик күпкә ахырсы мин уйлавымча. 5 елдан артыкмы? Артык. Әти-әниләр каршы булмадымы менә бу яшь арасына? Юк, әти-әниләр каршы булмады. Без инде таныштык. Шул Нурлат районына барып, әти-әнисе белән танышып, мин Альфираның кулын сорап, каршы булмадылар әлбәттә. Бер-беребезне бик якын иттек. Әлфира нинди өлкәдә эшли? Кемгә укыган, кемгә укып бетерде? Шулай иҗади кешесеме? Юк, ул банковская школада укыды. Анасын КФУны бетерде, 2 образованиесен. Димәк, инде концерттан чыккан акчаларны, кергән акчаларны санап торачак, әйме? Иә. Ул хисаплап барачак. Инде һәм әйткәнемчә инде ул тагын фотографта. Шундый курсларда бетерде ул. Бик кеше минем аның эшләре. Үзең гомумән менә аңлавымча инде тормыш иптәшең фотограф булгач, син туйларда чыгыш ясыйсыңмы, юбилейларда андый практика бармы синең яктан? Бар, менә йөрибез туйларга да, юбилейларга да йөрибез, концертларга да йөрибез. Һәм инде икенче эшем минем менә шушы студияда эшлим.
җырчыларга, бүтән җырчыларга да җырлар язам. Минем һәр 250-дән артык җырым бар. Үземә дә әйтәм бит менә җырчыларга да язам җырлар, аранжировкалар, тавыш яздыру. Мөрәҗәгать исәр була. Булат инде иҗатта синең менә активлыгың әзрәк кенә югалды кебек. Берничә ел эчендә менә 3 ел эчендә бу нәрсәдән бәйле? Синең менә шулай җырлар язу, аранжировкалар язу белән бәйлеме? Яисә инде конкуренция бераз генә үзен белдердеме? Ничегрәк уйлыйсың? Юк, менә мин әйтәсем килә, мин бу булса секрет идем, хәр әйтеп бирәм инде. Мин берничә еллык операция ясаттым аягыма. Һәм инде озак кына менә ничектем, өйдә яттым дисәм дә була. Каваттан йөрергә өйрәндем. Әлмәттә ясадылар, бик шундай әйбәт кенә больницада булды инде. Шушы Әлмәт врачларында зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм инде беркем дә белмәде, мин шушы ничек дим, бер урында ятканымны беркем дә белмәде, чөнки мин өйдә утырып күп җырлар яздым. Һәм инде шуңа әзрәк активлыгым төшкәндер бәлки. Сырым инде мин сорамыйча калдыра алмыйм. Ни өчен синең аягыңа операция булды? Ни булса травма булдымы? Травма булган, нык кына травма берничә ел. Ни сәбәпле? Менә бер сабан туйга әзерләнгәндә, шушы көрәшкә әзерләнгәндә тренировкада нык кына буйык булып, шул сөякне әзрәк җәрәхәтләндереп, шундый хәлләр булды. Булат инде үзең дә аңлыйсың, хәзер әле менә 1, 2, 3 ел узып китте синең ял итүеңә, менә шулай өйдә торуыңа, җырлар язуыңа. Ул ел эчендә инде яңа яшь артистлар барлыкка килде. Хәзер дөресен әйткәндә сиңа 2 адым алгарак, 3 адым алгарак эшләргә кирәк. Син моны аңлыйсыңдыр. Һәм ниндирәк ысуллар кулланырга уйлыйсың? Синең инде теге медиа план бармы? План ничек дим? План эшләргә минем анда теге ничек бара, шулай барачак. Анысы. Һәм инде менә чакырдылар мине Кушма штат Америкаларга. Чакырдылар менә Гарри штат Индиана. Анда инде студия бар шәп кенә. Шунда чакырдылар мине эшләп алырга әзрәк. Анда инде менә Куинси Джонс дигән продюсер бар, Майкл Джексон. Шуның улы хәзер шулай продюсер. Ул минем бер җырымны тыңлады, инглизчә җырым бар, берничә. Give You Tonight дигән җырым бар. Бик шат булганнар һәм мине чакырды шунда эшләп алырга. Бәлки барып та кайтырмын ай. Бәлки сиңа хәзер бит инде чит ил эстрадасына әкрен генә кирип китергә мөмкинлектер бу. Аның турында уйлаган юкмы? Ничек дим, аның өчен менә бер шундый кызыклы момент бар. Мәсәлән, без Россиядә, менә Россиядә нишләп Муз-ТВ, MTV, Европа Плюс каналларында татарча, якутча, марича, башкортча җырлар юк. Без бит инде бер ил, бер федерация. Минемчә, менә шунда омтылырга кирәк безгә җырчыларга, шунда эләгергә. Менә шушы дөрес булмаган кагыйдәне әзрәк үзгәртергә кирәк. Мәйдәгез бергәләп, бүтән җырчылар, бүтән Татарстанның һәм бүтән республикаларның менә шушы артистлары гына түгел, телевидениелар, менә телеканаллар җыелып, бәлки конституцияга шунда или менә Мәскәүгә ход петиция җибәреп эшләп алырга кирәк шушы, минемчә. Сине популярлаштырган җыр нинди дип уйлыйсың? Ну, беренче җыр булды инде, берсе аның Я хуш сабу, китәм инде китәм. Икенчесе Мизгел булды инде. Һәм Пар чишмә, һәм Сине урлыйсым килә. Менә шул җырлардан китте инде минем танышуым, менә тамашачы белән Татарстанда. Менә җырларга килгәндә, син хәзер бит җырлар иҗат итәсең, татар эстрадасына, урысча да, англизчә да язасың дип аңладым. Каян ниндирәк илһам аласың син? Илһам идеялар килә. Бар бит инде яңа әйбер, яңа җыр уйлап чыгару үзенә бер теге эш көч тәвләп итә. Мәсәлән, матур гына шигырь алып килсәләр, кызыклы булса, аңа туа үз-үзеннән. Идея шуннан, музыкага идея шуннан килә, сүзләрдән килә миңа. Миңа шулайрак.
Кемнәр белән татар эстрадасыннан эшлисең, кемнәрне әйтә аласың менә бу артистның күбрәк җырларын мин яздым дип. Андый күп җырлар язган артистлар юк, ну берәр Икешәр шундыйрак кемнәр алар? Иркә, Ландыш Нигъмәтҗанова, Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов. Аның бөтен иске җыры булмый күп инде күп. Менә Ландыш Нигъмәтҗановага, Гүзәл Уразовага, Иркәгә язу ничә сум булачак? Һәм яшь танылып килүче яшь талантлы артистка бәясе ниндирәк була? Икесенеке дә берме, яисә алар аерылырга тиешме? Икесе дә бер инде ул, аны ничек дим? Алай бүлеп тормыйсың бит инде ул. Бәлки Ландышка, Иркәгә, башка танылган артистларга кыйбатырак, аларның бит акчалары күп дип инде. Юк, алай түгел. Ничек бармы? Ул бит инде эшкә дә карап инде. Мәсәлән, кайбер аранжировка бәлки җырчы заказы буенча минимализм белән ясарга кирәк булачактыр. Аңа күп акча алып куй бит. Ул да дөрес булмаячак. Җырның бәясе ул менә шушы трекның җырның язуы авырлыгыннан тора. Яңа ел килеп җитә, яңа ел инде безнең кызыл әтәч елы булачак. Кая каршылайсыз? Менә син бит инде бу ел үзең генә түгел, гаиләң бар. Әбиләр ягынамы, әби бабайлар ягынамы нырлатканмы, яисә инде үзегезгә өйгә алып кайтасыңмы Азнакайга? Юк, Азнакайда без уйладык менә әби бабайны чакырабыз үзебезгә, шунда Азнакайга һәм бөтенебез менә минемдә инде әнием бөтенебез җыелып, туганнар җыелып нашлы утырасы килә быел. Инде гаиләгә килгәндә Әлфирә белән теге сүз килешкәндә син компромисска барасыңмы? Яисә инде Әлфирә хатын-кыз буларак сиңа юл бирәме? Ну, ничек дим, бәлки мин аны сизеп тә бетермимдер, бәлки мин әзрәк кырысрак та буламдыр теге ират булгач инде. Шуңа күрә минемчә хатын-кыз әзрәк йомшаграк була бит инде. Буларга да тиеш. Минемчә ул компромисска күбрәк барадыр. Син менә һәрбер кешенең бит инде яраткан хобби була. Мәсәлән, ул банкта эшлидер, аның ул шигырьгә ярата, рәсем ясарга ярата. Синең дә шундыйрак хоббиң бармы ул? Мин чырай сытырга яратам. Ул ничегрәк була инде? Күрсәтәсең әле? Күрсәтим. Әйдә. Менә мәсәлән Шрек. Ну төрле анда. Путин ничегрәк итә? Аның мимикасын әйтә аласыңмы, ничегрәк? Юк, Путинны күрсәтим телевизордан. Икенче куркасыңмы? Син ясый беләсең димәк, күрсәтергә генә. Күрсәтә белмим, юк. Икенче юлы синең белән күрешкәндә Путинның чыраен, йөзен күрсәтерсең дип беләм. Яхшы. Моның өчен син махсус өйрәндеңме актерлар курсына, яисә инде үзең? Юк, үзем кызга киләсең дә, һәм мине менә битне чуганда иртән киләсең дә төрле ничек төрлечә чыраен сытасың инде. Тагын нәрсәләр белән шөгыльләнергә яратасың гомумән? Иҗаттан кала, җырдан кала, эштән кала, кайларда ял итәргә яратасың? Мин менә кинога йөрергә яратам, бик киноман мин. Синең соңгы караган фильмың нинди? Менә ул фильмны безгә карарга кирәк дип әйтә алыр идең. Менә русча әйтәм мин, чөнки бит инде кинотеатрда русча бара. Прибыть исемле кино карадым, бик шундый психологик, фантастик рәвештә ясалган клип, фильм. Һәм инде Доктор Стрэндж бик шәп кино булды. Барып кайтыгыз. Ялгышмасам, минем информация буенча син әле үзеңдә фильм төшерү белән шөгыльләнергә телисең, теләгең бармы дип беләм. Ул дөрестән дә шулаймы? Яисә бу гайбәт миндә шулай ук? Юк, теләгем бар кино төшерү. Ул да менә бәлки җәйкене башларбыз. Кино төшерүгә шундый теләгем бар. Сценарийга килгәндә ниндирәк? Син аның сценарийның төгәл бөтен берне ачмасаң да, ләкин бераз гына кырын, шаршауның кырын ачып җибәрә, нәрсә турында булыр икән фильм? Моны әйтә алмыйм, чөнки бу моны әйтә башласам уже конкурентлар басамы? Монда чөнки Казанда һәр кино төшерү ни башланды, теге процессы төрле студияларда, шуңа бик әйтәсе килми. Бу әлегә секрет. Актерларга килгәндә танылган артистларны, танылган актерларны алырга телисеңме? Яисә инде менә шулай теге әле танылмаган яшь кенә шундый кешеләрне җыярга уйлыйсыңмы? Танылган да, танылмаган да. Чөнки менә ничек дим, бик күп дусларым бар, алар инде иҗат кешеләре. Но әле танылмаган. Аларында үземә карасым килә. Һәм инде танылган кешеләр дә бар.
Булат, инде әңгәмәбезнең ахырына шундый кыска гына әңгәмә булды синең белән, ләкин инде сине якынрак белеп, синең белән якынрак таныштым. Килгәнеңә бик зур рәхмәт. Хәзер әйдә әле без синең белән саубуллашырбыз, аннан соң инде Казанның матур рутларын карап узырбыз дип уйлыйм. Теләкләрең бармы безнең тамашачыларга? Исән сау булыгыз. Һәм инде шундый дәскәле менә хәрбитен яңа еллар килә. Яңа ел бәхет алып килсен сезгә. Менә 2017 ел тагыл сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз. Сиңа да шуны телим, Давир. Дуслар, инде менә әлеге мизгелдә саубуллашабыз һәм киләсе очрашуларга пока-пока. Тапшыруыбызның иң күңелле, кызык өлеше әке-бәке пранк шоу. Аңлавыгызча, егетләрнең көрәше дәвам итә. Бу атнада Булат Браво үзенә ярдәмгә Ризат белән Зинерә Рамазановларны чакырган. Шулай итеп, ул икеләтә көч белән Раилне җиңмәкче була. Ә Раил Габдуллинга Илназ Бах ярдәм кулы сузган. Кем җиңү яулар? Триомы әллә дуэтмы? Безнең ВКонтактедагы рәсми төркемебезгә кереп тавыш бирергә онытма. Пранкларны карап китик. Хөрмәтле дуслар, бүген без бик зур сәүдә үзәгендә. Һәм инде бүген әке-бәке пранк шоуның чыгарылышында җиңер өчен дип мин бер генә йолдыз белән шикләнмәскә булдым. Шуңа күрә бүген миндә кунакта Ризат һәм Зинерә Рамазановлар. Дуслар, бүгенге пранк безнең нәрсәдән гыйбарәт? Мен инде сатучы янына киләм дә, күрсәтергә кушам берәр киемне. Ул миңа киемне күрсәтергә тиеш, киңәшләрен сорыйм инде. Һәм шул вакытны безнең янга Ризат килеп, Ризат килә, үзе генә килми, килә үрмә көч белән. Шушы үрмә көчне, менә шушы үрмә көчне эләктерәм апаның киеменә. Һәм инде бавын сүтәм дигән. Апа, карагыз, сездә үрмә көч дип куркытырга тиеш булам. Бу пранк килеп чыгармы, юкмы? Һәм Раил, без сине җиңәчәкбезме, юкмы икәнен хәзер күребез. Әйдәгез, киттек, дуслар. Ну, молодежь, бабушка. Papa, нәрсә бу? Шаярагына яшап. Дуслар, бүгенге пранк шул хәллек җиңел һәм шул хәллек кызык иде. Хәтта мин анда катнашып та тормадым. Инде безнең төп роль уйнаучылар Ризат һәм Зинерә Рамазановларның ничегрәк микән, ничек әйтим соң, ощущениялар булсын әйдә урысча. Менә Зинерә инде син хатын кыз, хатын кызларның алдалау хисе ул
алдалау сәләте қонға сіңген була. Син менә әйт әле, ара-тирә син Ризатны шулай алдалаштырга алайсыңмы? Юк инде, но ләкин бүген мен алдаларга туры килде. Миңа инде сатучыларны, апаларны. Ничисең, ләкин кызык булды. Бер адреналин алдык. Алдалаштырга алайсың дейсең, ыштырга да багай шу. Хайран шумашыга. Менә Ризат синең үзең бүген име? Бер әбигә инфаркт булды. Икесенә скорый чакыртырга туры килде. Берсен сине судка бирәм диде. Берсе кыйнады. Берсе ашатам, берсе кияүгә диде. Менә кияү булды диде. Менә гомумән әйткәндә сиңа бу пранк ошадымы үзең? Миңа пранк бик ошады. Менә хатын-кызларның гына канында түгел икән алдалау, безнең дә зрак канда бар икән, минем дә канда бар икән. Шуңа күрә бик рәхәт булды. Мин үземә шундый, ничек дип әйтик инде, адреналин алдым. Рәхмәт сезгә. Ошады. 2 КАМАЗ адреналин алып кайтабыз бүгенгә. Һәм Раил без сине менә кайтып җиңәбез. 2 дә уйламыйбыз. Шулай бит дуслар? Шулай. Пока. Сау булыгыз. Дуслар, сәлам. Без бүген Илназ Бах белән бик зур сәүдә үзәгендә пранк төшерәчәкбез. Бик зур сәүдә үзәге ул, дуслар. Арзан бәядән кирәк яраклар. Иң кирәк яраклар. Дуслар, пранк нәрсәдән тора? Безнең Илназ Бах ул танылган җырчы, автор, башкаручы гына түгел икән. Ул хәтта телекинез белән дә идарә итә белә икән, дуслар. Кешеләрне үзенең күз карашы белән, куллары белән тимичә кешегә тимичә, сихри көчләре белән хәлдән җуйдыра торган шундый кеше булып чыкты. Илаһи көч бар икән шундый. Син беренчесе? Мин беренче һәм соңгы. Соңгы сәйдал. Насип беренче точно. Әйдәгез. Кешеләрнең реакциялары ничек булыр микән, дуслар, менә шушы безнең пранкыбызга? Тизрәк. Нет, ну давай побыстрее, что смеешься-то? Помогите! Ноль реакции. Хоть утрырып кетсеннәр шунда. Абзай, да тизрәк. Абзай, тизрәк бул, пожалуйста. Ашыгам, Абзай. Эй, ну хватит уже. Помогите! Мы ерундой страдаем. Зайдите к нам. Самый широкий город спортивных сумок. Чемоданов, рюкзаков, а им кожаные кошельки, ремни и прочие аксессуары. Дуслар, шушы пранк белән без беләсезме нәрсә аңладык? Бер кешенең дә кешедә эше юк. Юк? Кешенең кешегә карата булган мөнәсәбәте, ничек дип әйтим, юк дәрәҗәдә дип әйтергәм. Хәт шунда нинди генә хәлдә калсаң да ярдәм итүчеләр табылмады. Мине Илназ Бах бүген үзенең сихри көчләре белән аударып та карады, нәрсә генә эшләмәде. Но кешеләргә барыбер. Да лампочки. И выше. Да лампочки. И выше. Шушының белән. Хушлашабыз, дуслар. Киләсе очрашуга кадәр. Пока-пока. Сәни мин булыгыз. Авыртмагыз. Көчләр сезгә. Яңа еллар белән сезне.
Бу атнага татар эстрадасының яңалыклары менә шулар. Алда тагын ниләр булыр? Әлегә билгесез. Үзебез ишеткәч тә сезгә җиткерербез. Әгәр дә татар эстрадасының барлык яңалыклары белән дә танышасыгыз килә икән, безнең рәсми сайтыбызга рәхим итегез. Ә мин киләсе очрашуларга кадәр дип сезнең белән саубуллашам. TMTV каналының рәсми төркеменә кереп, безнең яңалыкларны карап бар. Тормыштан артта калма. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье. Я от души поздравляю наш родной, любимый наш торговый комплекс. Приходите сюда, покупайте очень хорошие вещи. С праздником счастья, здоровья, процветания. Ура! Лондон, Париж. Кругосветное путешествие на колесе обозрения в Ривьере.